Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Шолда жылыту сезонын тамамларга әзерләнәләр, солкын батареяларны кайчан көтәргә. Контрольны көчәйтергә кирәк. Түбән Кама су саклагычының түбәнге бьефында су дәрәҗәсе күтәрелгән. Темамларга вакыт. Шолда жылыту сезонын темамларга әзерләнәләр, киләсе атнадан батареялар солкын булыр дип планлаштырыла. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы хәбәр итте. Тулырак беренче чыгарылыш материалында. Шолда җылылыкны сүндерүнең якынча датасы билгеләнде. Әлегә бу киләсе дүшәмбе булыр дип планлаштырыла. Постановлением исполнительного комитета от 11 апреля 2024 года определена дата окончания отопительного сезона. Это 22 апреля этого года. Ләкин соңгы карар һава торышына карап кабул ителәчәк. Әйтик, Шоллы мэры җылылыкны 1, 4 һәм хәтта 10 майда сүндерелүен искәртте. Ләкин соңгы елларда батареялар инде апрель аенда салкын була. Но пока гидрометцентр дает прогноз о том, что четверг, пятница, суббота температура же будет порядка 15, 19 и выше 20 градусов, тогда мы решение примем. Пока предварительную дату ставим 22 апреля. В прошлом году мы отопительный сезон закончили 22 апреля. Позапрошлый сезон мы закончили отопительный сезон 30 апреля. Шәһәр башлыгы искә төшергәнчә, җылыту сезоны уртача тәүлелек температурасы 8 градус һәм аннан югарырак булса тәмамлана. Шул ук вакытта ул 5 көн дәвамында сакланырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүген тукталган тагын бер тема — Түбән Кама су саклагычының түбәнге бьефында су дәрәҗәсенең күтәрелүе. Әлегә ул нормада. Бу хакта Шоллы мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Шәһәр башлыгы контрольны көчәйтү кирәклеге турында белдерде, чөнки анда Бережо һәм энергетик бакча җәмгыятьләре урнашкан. Есть гидротехнические сооружения, которые защищают в определенной мере садовое общество от затопления. Эксплуатантом является наше муниципальное унитарное предприятие автомобильных дорог. Поэтому внимательным образом наблюдаем. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, тәүлек әйләнәсе күз-колак булырга кирәк. Анда күп санлы бакча йортлары урнашкан. Шуңа күрә Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре бакча җәмгыятьләре рәисләре белән эшләргә тиеш. Яңа шәһәрнең 7-2 йорты халкы безгә кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренчә, аларның йортларын су баскан. Су шул кадәр күп булган ки, подъездда кечкенә генә күпер төзергә туры килгән. Коммуналь аварияга нәрсә сәбәп булган, моны минем хезмәттәшем ачыкларга тырышты. Вот, топит у нас 5-й этаж, шахту выломало. Утечки никакой нет, не протекает ничего, все в воде. Һәм шулай сәгать ярым су агы бөтен җирне тутырды дип зурлана Линара Серова. 1 ел элек мондый хәл кабатланган булган. Бу кыска вакыт эчендә фатирны 5 тапкыр су баскан. Ә бит 2023 елда гына ремонт үткәрелгән. Моннан тыш халык тәүлек буе электрсыз утырырга туры килде дип зурлана. Соңракаларның кайнар су белән тәэмин ителеше дә сүндерелә. Безне 6 мәртәбә уже затопить итте. Белмим инде. Хәзер үземнең исәнлегем дә юк. Потому что аяклар, куллар авырта, бер үзем ярар күршеләр булыштылар инде. Везде коверлар су астында калды. Хәзер аларны киптерә инде. Надоело уже. Алдан оцинкованный трубалар тора иде. Аларны алмаш, ул трубаларны алдылар, һәм пластмассовый куйдылар и постоянно шатлыйлар. Халыкның сорауларына җавап алу өчен без идарәче компанияга мөрәҗәгать иттек. Капитальный ремонт системы горячего водоснабжения в многоквартирном доме 702 выполнен в 2013 году. В настоящее время аварийная ситуация устраняется за счет средств текущего ремонта. По обращениям собственников квартир, залитие которых произошло в результате аварии в общедомовых инженерных системах, осуществляется возмещение ущербов от залития. Халык проблема хәл ителер һәм яңадан кабатланмас дип өметләнә. Югыйсә прокуратурага гариза бирергә туры киләчәк ди шәһәрдәшләр. Лилия Гатина, Яны Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Жеңіл уңайлы түрлі түсті өкшелі һәм өкшесіз ең мөһиме арзан бейеден. Яршалыда Белоруссия аяқ киімнәре ярминкәсе яңадан эшли башлады. КамАЗ Мәдәният сарайында Тынычлык проспекты 22-01 адресы буенча табигый материаллардан эшләнгән сыйфатлы аяқ киемнәре сатып алырга мөмкин. Белоруссия аяқ киемнәренең язгы коллекциясы тәкъдим ителгән ир-ат модельләренең 49-нчы үлчәмгә кадәр киң ассортиментта, хатын-кызларның 44-нче үлчәмгә кадәр һәркем үзенә ошаган аяқ киемен сайлый алачак. Эта модель отличается своей легкостью в носке и удобством надевания благодаря небольшой молнии с одной стороны и резинке с другой. Подходит на любой, даже самый высокий подъем. Подошва выполнена из вспененного каучука на литий полимерной основе, за счет чего исключено скольжение даже на мокрой плитке. Демисезон аяқ киемнәре, ярым сапогилар һәм башкалар монда киң төсләр гаммасы тәкъдим ителә. Тәҗрибәле консультантлар сезгә иң яхшы аяқ киемен табарга булышыр. Мы пришли вот сюда покупать обувь, чтобы она была удобная. Я приобрела очень хорошая, качественная обувь. Спасибо вам большое. Приезжайте еще. Белоруссия аяқ киемнәрен сатып алырга ашыгыз. Адреслары Муса Җәлил урамы 55Б сәүдә үзәге Үзәкрә телекеге балалар дөньясы бинасы. Шулай ук Тынычлык проспекты 22-01 КамАЗ Мәдәният сарае. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 15 по 20 апреля. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс.